Пожелайте, пожалуйста, что-нибудь болельщикам, пожелайте, пожалуйста, что-нибудь команде в этом сезоне. Я пожелаю всем победы, это главное. Тем более, что в этом году уже идет 70-й год, как мы. Номер 90-й. Шайбу забросил Оскар Мёльнер. В нашей пресс-конференции принимает участие главный тренер игравший сегодня команды Анатолий Анатольевич Емелин и Папа Дорогой. Барс с победой. Игра получилась боевая. Считаю, что кто сегодня выиграл пятак, тот и заслуженно победил. Считаю, что игра была действительно веселая. В общем-то, я думаю, что зрители все равно получили удовольствие. Были, конечно, и ошибки, и кого-то захлестывало, просто эмоции были такие. И хорошие были эмоции. Нам удалось забить в большинстве 2 шайбы. Тоже, в общем-то, неплохо. Ну, все нормально. Atlas efendim, менә бүген Ак Барсның бу сезондагы беренче уены ничек бәяләр идегез? Җиңдек 3-2. Канәгатьләндерәме бүгенге җиңү? Канәгатьләндерә. Җиңү әйбәт, ләкин ничектер менә тәртипсезрәк уен булды. Урысча ул сумбурный дип атала инде. Вымышленная победа. Ул теге бик авырлык белән табылган җиңү. Дип әйтергә, ну, мин аңлыйм инде беренче уен, анда ниндидер теге ничектер әйтергә кирәк. Хаталыклар да булырга мөмкин, ләкин яңа уенчылар да бар бит команда. Дөресен әйткәндә бит инде команда белән 1-2 турнирда да катнашты. Аларда да матур уен күрсәтте. Ну, беренче уен теге беренче кыйммәт тиерлек була дигән. Менә һәрбер сезонда беренче уеннар бик авыр. Соңгы вакытта бигрәк тә. Ничектер бик авыр бара. Бу эксперимент үткәрү микән генә Аллаһка ышан. Ләкин мин ышанам, менә киләсе уеннарда үзен күрсәтер дип. Әле теге бишлекләр дөресен әйткәндә формалашып бетмәгән. Менә капкачы, яңа капкачының уенына килгәндә ничек бәяләрсез? Капкачы әйбәт тора. Ул ничектер әйтергә бар. Класс менә Анатолий Хайдарович әйтте бит. Үзенең фикерен. Бәлки алыштырыр киләсе уенда. Гарип белән алыштырып бар, ләкин мин уйлыйм, монда нигә ул капкачыларның тренерына ышаныч күрсәтер дип уйлыйм, чөнки менә әйтергә кирәк, ул бит инде аларга ышана. Һәм башка уеннарда алыштырып барса әйбәтрәк була. Биләлтен чиктер үзенең командасына ышанычын белдерде кебек. Бүген кәефе әйбәт иде, бәлки җиңүдән шулай булгандыр. Уенны ничек бәяләде дип уйлыйсыз?
Oyunun bir dürtlüge beylегендер 5 gol bilen itkende. Çünkü tırıştılar bit. Lakin men mesela şu sokçularının birinci şayba kirtirgende күндәшләр менә бардан да аларның уенчысы, һөҗүмчесе барды, капканы әйләнеп чыкты һәм шулай кертте. Леки Бобровский прием дип аталган бу. Менә Бобров шулай уйныйдыр. Чыга капкалдына аттан килеп чыгадыр. Яков шулай уйныйдыр. Монда да шундый ни булды. Сакчылар Bir sokçuda karşı olmadan bir dini karşılık göstermediler. Çıktı, spokойно, tanış kına kirtti. Mana bunday narsalarni kelajakda başka kerak ekan. ama Akbars ikinci gol kirtgandan so'ng üçüncü golunda bek jеңелигine kirtdi. Алардын bir tecrübesizliginden faydalandı akırsa Күндәшнең. Emotsiya tezgina mana bir momentda bir 4-5 minut içinde iki şayba kirttiler bu endi bu klas formasi. Ben o'ylaganim davom etirlar deb. Yo'q, to'xtalib qoldilar. Mana to'xtalmasga kerak. Mara kerak, shu tempda bora kerak. Natija yasab aytırga bulamı? Bugungi o'yin tüyürlü bulmadı, birinci kuymak tüyürlü bulmadı, oyun yaxşı kelip çıktı. Oyun yaxşı kelip çıktı, lakin bunda treneri uylanırlı aybırlar var. Sakçılar retinde de bunları ilik bit iki şey bunu bizimkiler kirttiler üstündirek oynaganda. Bizimkiler oyuncular tegiler штрафка çıkkaç kirttiler. Bu da bit oyundan birine kirttiler. Oyundan çok kirtirge gerek. Demek әле алга таба мөмкинлекләр зур, мөмкинлекләр бар дип әйтергә була. Шумар yaxşı oyun күрсәттерде бу.